ябай гына һүзләр, без бөтәдә башкорт һүзләре дип уйлыйбыз, ысында улар касандыр башкортларга килеп ингән һүзләр. Шул 28-дән 40-ка хәтлем мәктәпләрдә укыгандар, улар латин язмаһында язарга өйрәнгән кешеләр. Безнең башкортлар гарәп язмаһындагы булган безнең борынгы китапларыбызды укый алмыйлар. Башкортларның шуны укый белмәгәнлегеннән безнең өйдә хакланган мәсәлән күп китапларда, борынгы китаплар хаклана кешеләрдә, улар күптәр аны Коръән дип уйлый. Өлкәннәр өчен я булмаһа олылар өчен әлифбалар сыга. Улар ни өчен сыккан? Гарәп нимәһендә юк. Мәсәлән булмай, әне яңадан яда башлайлар бит инде үзләштереп, яңа хәрефтәр уйлап сыга. Бүгенге без белгән хәзерге башкорт әдәби теле килеп сыга инде дип әйтергә була. Мифтахиddin Акмулланың шигырьләре, Шәйхзадә Бабич шигырьләре, улар нинди язмалар иҗат ителгән? Бөтәһе улар гарәп язмаһында иҗат ителгән. Бер зару. Башкорт телендә нинди алфавиттар булган һәм нисәү улар дип әйтәйекме? Шундай. Башкорт телендә нисәү һәм нинди алфавиттар булган? Буламы? Шундай һорауга бәрәнсә җавап бирергә. Кафандан башлайбыз. Башлайык. Таш язмалардан башлайык инде. Алфавит башкортларда булганмы дигән һорау да бар бит инде. Әле көндә лә беренче әйтеп китәйек инде. Әле көндә лә безнең һәм башка милләттәр арасында шундай кешеләр осрыйлар. Башкортларның алфавиты булмаган, язмалары булмаган дигән. Ләкин бу хаталы фикер дип әйтәйек. Чөнки бурындан безнең үзебезнең язмалар булган. Иң тәүге мына ханап киткәндә так, 5 алфавит дип әйтәйек инде, ярый 5 алфавитыбыз булган, 5 язмала. Бер нимәһендә онытмаһам, бутамаһам. Иң тәүге ул безнең билдәле булган, ул безнең башкортлардагы руны язмалары әлбәттә. Улар ташка сугып язылган язмалар әдәбият кумарткалары дип һанала. Мәсәлән, улар Орхон Енисей елгалары буенда хакланып калган язмалар да бар онда. Мәсәлән, Культигән каганга багышланган һәм башка язмалар. Бурын кайсы бер менә сыганактарда күренә, Башкортстанда ла шул руны язмалы булган таштар осраган дип инде. Әле көндә әлбәттә буларды без үдебез осратканыбыз юк. Бәлки берәй заман килеп та сыгыр, чөнки тау, таш, каялар арасында бәлки язылып, шунда мүкләнеп торган язмалар да булуы мөмкин. Мәсәлән, Шүлгән-Таш мәмәриятендә аскандар бит инде, шуның кебек бәлки ул руны язмалы текстлар да килеп сыгуы мөмкин инде. Менә ул безнең беренче үзебезнең кул язмабыз дип әйтәйек, алфавит бит инде ул телгә язмага мәсәлән бүгендә өйрәнергә була, өйрәтәләр. Менә башкорт ыруларын алһак, башкорт ыруларында тамгалар бар. Менә ул язма, шул тамгаларда хәрефтәргә охшаган инде безнең тамгалар, кайберәүләр хәтта хәрефтәр дә шул тамгалардан. Башкорт ыруларының тамгалары, һәр бер ырулның берничә тамгаһы бар, берәү генә түгел бит инде. Төрле язылышлы һәм шуныһы яхшы, улар бездә онытылмай, шул ыруларның тамгалары булып килүе безнең тарихта хаклап калганын күрәтә инде язманың беренче. Уннан башкортлар ислам динен кабул итә башлагас, бездә гарәп язмаһындагы алфавит барлыкка килеп сыга бит инде. Гарәп хәрефтәре менән һәм фарсы хәрефтәреннән, фарсы теленнән, фарсылар да гарәп теле язмаһына күсәләр һәм улардан берничә хәреф тә мәсәлән безгә килә инде. Шуны әйтеп үтәйек, мәсәлән, ул билдәле безгә булган башкортларның тарихында иң озын гомерле безнең алфавит дип әйтәйек. 10нчы буаттан алып 20нчы буаттың башына хәтлем, дөресрәк әйтсәк, 1928 елга хәтлем без гарәп язмаһында алфавитта кулланып яшәгән милләт бит инде. Һәм
Вот этот алфавитты бит инде, башкортча алфавит ул ниме бит инде? Әлифба дип әйтергә мөмкин. Беренче вот гарәп алфавитының беренче хәрефтәре тәүгеһе әлиф, таяк дип әйтәләр инде. Икенче б. Моны әлиф-ба һүзеле шул ике хәрефтә кушкандан барлыкка килгән һүз инде. Менә әлиф-ба гарәп теленең тәүге алфавитының ике хәрефе әлиф һәм б. Әлеге башкорт теленә әйләндереп әйтсәк, ә менән б килеп сыга инде. Шул алфавиттар менән башкорт теле байый, бик күп һүзләр инә, мәсәлән, гарәп яңа һүзләр инә. Мәсәлән, 7нче буаттарда башкортларга бик күпләр фарсы һүзләр инә. Без менә бүген көндә күптәребез башкорт һүзе дип уйлаган һүзләр асылында улар башкорт һүзләре түгел. Мәсәлән, ян, табигать, улар бөтенләй фарсы һүзләре. Мына шундай ябай гына һүзләр, без бөтенләй башкорт һүзләре дип уйлыйбыз. Асылында улар касандыр башкортларга килеп ингән һүзләр. Шул әлеге Иран йөрдәреннән килеп сыга инде. Иран, Ирак 2 елга араһыннан инде. Дөресрәк әйткәндә, мына революция була бит инде 1917 елда, 1921 елда башкортлар гарәп язмаһы нигезендә әлеге көндәге менә башкорт әдәби теленә якынайтып әлифба төйдиләр. 1928 елга хәтлем бара бит инде. Ул 23 елда уны әлифба сыга. Муса Смаковтың Яш буын дигән сериалы китаптар сыга, шуның беренче шу әлифба була инде. Һәм шунда әлеге көнгә якын шул хәрефтәр барлыкка килтерелә инде. 1928 елдан алып безнең латин графикаһындагы әлифба бар бит инде. Ул 1940 елга хәтлем бара. 12 ел дәвамында безнең әйтәйгәндә картатайлар, өләсәйләр, картасәйләр, улар кемдәр менә шул 28дән 40ка хәтлем мәктәпләрдә укыгандар, улар латин язмаһында язарга өйрәнгән кешеләр. Һәм 40 елдан алып бөтә Советтар Союзында инде индерелә кириллица дип, кирилл язмаһындагы хәрефтәр. Әле көндә без белгән укый белгән хәрефтәр инде. Бер регион гына кала, ул Карелия республикаһында, онда латин алфавиты торып кала инде. Чөнки онда ул хәрефтәрне үзгәртү мөмкин түгел дип табалармы, бер сәбәбе бар инде. Уга төпкә төшеп эҙләнгәнем юк инде. Һанап караһак, 4 дип әйтергә була. Былай караһак, менә Совет Усырының тәүге 10 еллыгында онда 5 дип әйтергә була. 5 алфавиттагы язма булган дип инде. Мына күп бәхәстәр бара инде, кайһы касан һәм кайһы вакытта беренче башкорт әлифбаһы басылып сыккан, төзелеп сыккан, башкорт грамматикаһына дип әйтәбез инде, нигез салынган дип. Мына шул һораулар әлбәттә һаман да асыклауды талап итә инде. Чөнки әле көндә безнең күптәребез беренче әлифбаны 1928 елда Габбас Дәүләтшин менән Закир Аюханов төзегән әлифба дип саныйлар инде. Латин графика нигезендә, ләкин әйтергә кирәк, башкортлар үзләренең телен гыйльми яктан ук иртә унан да алдарак карай башлайлар. Мәсәлән, әйтер кирәк, Миндияр Биксурин дигән кебек кешене, мәсәлән, шулай ук Мир Салих Биксуринның минең фикеремчә, мәсәлән, иң тәүге әлифбаны ул Салихян Куклешев һәм Мир Салих Биксуринның әлифбалары дип әйтергә мөмкин. Улар икәү аерым китап сыгара, һәм шунда улар башкорт телен аерым тел һәм әлифба һәм карап китәләр инде. Унда хәрефтәр тезмәһен күрһәтеп 1959 елда. Һуңнан әлбәттә безнең билдәле мәгърифәтсебез Мөхәммәд Сәлим Мәмәтбаевтың татар грамматикаһы дигән китабы бар, ләкин уның исеменә игътибар итәргә кирәкмәй. Ул тулыһынча башкорт грамматикаһы һәм онда ул алфавит тәкъдим итә, хәрефтәр һәм шунда үзенчә инде ул башкорт теленең грамматикаһын яза инде, менә әлифбаһын дип әйтергә мөмкин. Исем нимәгә ондай? Исемгә нимәгә ондай? Исем татар грамматика дип аталамы?
Ну, сәбәптәре бар инде татар грамматика тип нигә әйтелгәнен, чөнки кайһы бер ерләрдә ул басылган урынына карап әйтергә кирәк инде китаптың. Кайһы бер ердә башкорт телендә нимә була инде? Цензура дип әйтергә була инде. Ну, цензура түгел инде. Нисек дөрес әйтеп әйтергә, тыелган дип әйтелмәйбез. Ну, артык күтәргә теләмәйдәр инде. Башкорт әлифбаһы дигән нәмәне инде. Чөнки, мәсәлән, ул китапты империяның типографиясында баттырһаң, уны улар башкорт әлифба дип баттырып та сыгардар ине. Ләкин гарәп язмаһындагы типографиялар бернисә урында гына була, бернисә калалар, чөнки онда күпселек кешеләрнең сәбәпләре буенча улар төрки татар булмаһа татар нимәһе генә дип сыгаралар инде. Шундай сәбәпләр булган инде безнең. Графикалардан, графика тип алфавит әлифбалардан үзгәреп баруы, ул ана 5-4 булды бит. Ул башкорт теле өчен заяны бармы? Булганмы заяны? Чөнки бит алмашып торды бит. Бик кызыклы һорау. Һәм дөрес һорау дип әйтәйек инде. Чөнки, мәсәлән, уйлап карагыз, 15-тан күбрәк инде, 20 ел эчендә генә башкорт теле 3 графиканы алмаштыра. Гарәп, латин һәм кириллицага күсә бит инде. 20 елларда зур бәхәсләр була, тел реформаһы дип әйтелә бит инде, ул тел реформаһы буенча бит инде безнең шул. Һәм уларны төшеп тормый инде бәхәсләренә. Зыяны бар әлбәттә. Быны нимәнән сыгып әйтергә була? Бүгенге көндә караһак, безнең башкортлар гарәп язмаһындагы булган безнең борынгы китапларыбызды укый алмыйлар. Анда бик күп сыганактар бар, әдәбият кумырткалары, шулай ук тарихи сыганактарда етерлек дип әйтергә мөмкин. Кул язма китаптар. Мына без башкортларның шуны укый белмәгәнлегеннән безнең өйдә хакланган, мәсәлән, күп китапларда, борын китаплар хаклана кешеләрдә, улар күптәр аны Коръән дип уйлый. Авылысында Коръән булмауы мөмкин. Ул берәй онда медицина буенча китап булырга мөмкин, дәреслек, география дәреслеге дип әйтәйек инде. Бу мисал өчен генә китереп әйтәм. Зыяны, әгәр мына ул бүгенге көнгә зыяны шуның. Мына ул замандагы зыяны нимәлә була? Мына шул елларда туган балалар, яшәгән кешеләр дә әйтәйек инде. Улар гарәп язмаһында укырга өйрәнһәләр, һуңнан латин язмаһын укырга, танырга мәҗбүр булалар. Һуңнан тагы кирилл язмаһында танырга мәҗбүр булып укырга тиеш булалар. Бу бер яктан финанс ягынан да зыяны зур була инде, һәм икенче яктан, мәсәлән, һугыш башланып китә бит инде 41 елда белүебезчә, 30-40 елларда укыган балалар күптәре укып бетерә алмыйлар, һәм улар гомер буе күптәре шул латин язмаһында гына язып йөриләр инде. Чөнки улар кирилл язмаһында укый да белмәйдәр, яза да белмәйдәр. Менә шуны насар инде, мәсәлән, гәзитләр килә, журналдар килә, уларга балалары укырга мәҗбүр була. Шундай осрактар күп булган була. Мәсәлән, мәдрәсә укып беткән кешеләр, улар үзләренең үлгәненчә кадәр, мәсәлән, күптәре гарәп язмаһында язалар. Кайһы вакыт менә кешеләр килтерә, картоталарның, өләсәйдәренең кул язмаларын гарәп язмаһында, улар 50-60 елда язылган кайбер кул язмалар бар, улар менә шуны башкорсалап, тик гарәп язмаһында язылган кул язмалар дип әйтәйек инде. Улар унда үзләренең шигырьләрен язгандар, күзәтүләрен язгандар, көндәлектәр устрай араһында кемдердеңдер. Һәм менә зыяны менә шунда була инде. Чөнки бу халыкты бер яктан туктатып кала үсешен, икенче яктан бер теге әйтәйек инде, бер форматка килтерү телләрдә укуны рус телен үзләштерүдә бик кулайлаштыра инде башкортлар өчен. Чөнки гарәп язмаһында укыган, гарәп язмаһында, мәсәлән, кулдан язылган нәмәне кайһы вакыт укуу бөтенләй авыр булуы мөмкин. Чөнки онда каллиграфия, почерк та насар булһа, укуу авырга туры килә. Танымаһаң хәрефләрне, бәлки ул осыр өчен кешеләр өчен
катмарлы булмагандыр инде. Иң кулайлыгы тип мәсәлән шул бәхәсләрдә берһендә латин графика дип әйтәләр инде, ләкин мәсәлән Муса Смаков шул барган осорда ук әйтә, Кирилл язмаһына туранан-тура күсер кирәк дип әйтә. Латин графикаһына күсеп тормайса, чөнки халыкты бул улай әйтеп китә инде, безграмотный әйтә дип әйтә инде ул. Менә шул осорда сыккан китаптарда караһак, 30-20 елларда, мәсәлән, өлкәннәр өчен өлкәннәр өчен я булмаһа олылар өчен әлифбалар сыга. Улар ни өчен сыккан? Чөнки улар бала сакта мәсәлән гарәп язмаһында укырга өйрәнәләр, һуңыннан улар кистәрен мәҗбүр булалар онда мәктәпләрдә, клубларда йөреп латин графиканы үзләштерергә, булмаһа Кирилл графиканы үзләштерергә мәҗбүр булган кешеләр була. Шулар өчен шул әлифбалар сыга һәм менә ул буын кешеләрен караһаң, улар өч төрле яза белгәндер. Өч төрле укый белгәндер. Мәсәлән, шул вакыттагы иҗат иткән язучыларны, шагыйрьләрне алып карак, мәсәлән, мәдрәсә бетергән бездә халык язучылары, халык шагыйрьләре бар. Бит инде улар бер туктауда эшләгәндер, көне-төне язгандар һәм тиз үзләштергәндәр инде бер яктан. Ябай халыкка авырыкка туры килгән. Менә зыяны әлбәттә зур булган. Бәләкәй дип әйтеп булмай. Мәсәлән, урыс краеведтары, менә крайда өйрәнгән шәхесләр инде язып китәләр. Башкортлар арасында укый яза белгәннәр бик хисап дип яза инде, ләкин улар гарәп графиканда язган булалар. Менә советтар бит инде, советтар системаһында тәрбияләнгән кешеләр әйтәләр, улар нимә дип әйтәләр, башкортларда һәм башка милләтләрдә без укырга ла, язарга ла өйрәттек. Ләкин бу хата, чөнки улар безне кириллицага өйрәткәннәр. Язарга, укырга түгел, без уга хәтлемдә яза ла, укый да белгәнбез. Менә буны асыклап әйтер кирәк. Менә кайһы вакыт кешеләр килә, ул кешеләр без яза ла белмәгән, безнең бер нимә дә булмаган. Советтар безгә бөтен нимәне биргән. Улар бөтен нимәне бирмәгәннәр, улар безнең Кирилл алфавитына гына күсергәннәр инде. Шуны әйтәйек инде. Менә зыяны шунда инде безнең бер генә сүз менән әйткәндә, ул олы буын кешеләре яңадан укырга мәҗбүр булган инде бер һөйләм менән. Менә шул зур зыян була. Бу нимәгә килтерә инде? Грамотаны югалтуга инде. Яңадан грамота өйрәнергә тиеш булалар. Буламы әйтергә, нинди графика башкорт теле, башкорт өндәре өчен яхшырак булды? Башкорт теле өчен яхшырак булды, уңайрак булды. Уңайрак. Буга дөрес кенә җавап юк дип уйлыйм. Чөнки һәр буын, һәр осор өчен кем нисек укырга өйрәнгән, шул үзенә кулайлы була. Мәсәлән, әлеге балаларда әлифбаны, мәсәлән, латин графиканы булмай, гарәп графиканы күсәрә укыттың икән ти. Улар бөтенләй үсеп еткәс, Кирилл алфавитын танымайсак та. Шундай нимәһе бар. Кирилл алфавитын менә укып үскән без балалар бит инде күптәр гарәп графиканы танымайбыз, әгәр үзебез генә үзләштермәһәк. Шуның кебек латин графиканы безгә әле көндә үзләштерү авырга түгел. Ондагы башкортча хәрефтәр з, мәсәлән, г, уларда тану ла кыен түгел, авырга туры килмәй инде. Иң менә бүгенге көн кешеһе өчен инде, бүгенге көнгә башкортлар өчен иң кулайлыгы бары булмаһа шул Кирилл алфавиты нигезендә, булмаһа латин графика алфавиты нигезендәге эшләнгән башкортча әлифба булыр иде. Гарәп алфавиты нигезендә әлбәттә, мәсәлән, гарәп алфавитындагы бөтен хәрефтәр дә башкорт өңендә булган хәрефтәргә туры килмәй. Да. Мен әйтәмез, шуга безнең кайһы бер хәрефтәр фарсы теленнән алынган. Мәсәлән, п хәрефе, г хәрефе. Шундай хәрефтәр бар.
мәсәлән. Һәм ана С-ның булуы уже Әйе. кыйынлык киртеле. Моны кыйынлык килтерә. Чөнки улар моны яңа имлән эшләйдәр бит инде шу 21 елдан алып шу яңа имлә эшләгән осорда, мәсәлән, гарәп графикаһы нигезендә яңа хәрефтәр уйлап сыгаралар, мәсәлән, ю, я, е, нисек язылырга тиеш, шулай ук моны улар бит гарәп нимәһендә юк, мәсәлән, булмай, әне яңадан яда башлайдар бит инде, үзләштереп яңа хәрефтәр уйлап сыгаралар. Мына шундай нимәләр була. Әйтәйек, мәсәлән, кирилл алфавиты нигезендәге беренче әлифбаны Катаринский эшләй бит инде 1892 елда, буквар для башкир дип атала бит инде. Шулай ук Бессоновтыкы билдәле бит инде кирилл алфавиты нигезендә эшләнә һәм башкортлардан шул, Мирсәлих Биксүренде атап әйтмәһәк, кемдеке инде? Мөхәммәдхан Кулаевтыкы, или Мстислав Кулаев дип беләләр аны күптәре. Ул 1919 елда әлифбә дип әлифба сыгара инде һәм шунда ул үсәргән башкортлары һөйләше нигезендә инде ул әлифбаны төзи һәм ләкин граждандар алгыш башланып китә. Ул шулай теге басылып сыгала, Өфөлә тик торып кала инде. Хаклана фондтарда ул әлифба әле көндекенә ухатлам ярап та етмәй дип әйтергә мөмкин. Ул үзенең вариантында җимәтә бик күп вариантлар була, мәсәлән, шулай ук әйтеп киттем бит, латин графиканың нигезендәге әлифбала берничә тәкъдим ителә. Уртак нимәгә киләләр, һуңыннан барыбер. Шулай ук гарәп нигезендәге әлифба безнең, мәсәлән, бик күп төрле була, бер генә вариант түгел, берничә була. Шуны әйтергә кирәк инде, чөнки берәү генә дип уйлау хата күренеш, чөнки ул комиссиядор була, комиссияның протоколдары ла һакланган, язып калдырылган кешеләрнең бар бит инде, ул комиссияда катнашкан кешеләр үзләренең нимәләрен язалар. Кемдәрдер гарәп нимәһендә калдырырга тәкъдим итәләр, мәсәлән, әлифбаны, кемдәрдер латин графиканы күсәргә, кемдәрдер кириллга күсәргә, мәсәлән, анда зур бәхәсләр була. Шул бәхәсләрдә хәл итә, бүгенге без белгән хәзерге башкорт әдәби теле килеп сыга инде дип әйтергә була. Чөнки ул борынгы безнең әдәби тел әзрәк аерыла, әлеге көнгеннән ул башкарак язмала була, язылышы ла икәнче төрле. Бүгенге көнне сагыштырганга, хәтта мәсәлән 60-нчы, 50-нчы еллардагы башкорт әдәби китапларын алып укыгыз, башкорт әдәби китапларда, ундагы әдәби китаплардагы кайһы бер кагыйдәләр дә мәсәлән үзгәргән. Бүгенге башкорт әдәбияты теленә сагыштырып караһак инде. Чөнки аерманчылыктар бар инде онда. Кайбер хәрефләрнең язылышы, яңа кагыйдәләр индерелә һуңыннан. Булары ла бер нимә инде үзе. Грамматика беренче үзгәреп барганмы? Кардинал яктан. Грамматика юк дип әйтергә мөмкин, чөнки безнең грамматиканы шул үзебезнекеләрдән беренче кемдә әйтергә була инде шу Мөхәммәд Сәлим Мамбаев үзенә эзләй башлый башкорт грамматикаһын төзүдә, ләкин башкорт грамматиканы безгә Николай Дмитриев төзи бит инде. Билдәле факт. Ул кемеш Закир Шакиров менән бик якын достар булалар бит инде. Закир Шакиров, мәсәлән, онымай экспедицияларга йөриләр бит инде. Шу башкортлар арасында һәм Дмитриев шул башкорт грамматикаһын төзеп, шул безнең төп нигез һанала инде. Әле көндә лә шуннан таянып эшләнгән эшләр инде башкорт грамматикалар күптәренең. Менә мәсәлән, Нурия Гызам Таһировтың әзрәк башкорт грамматикаһында кайбер нимәләр бар инде, кагыйдәләр аерыла. Улар үдәренсә эшләп карагандар, мәсәлән, Хәбибулла Габитов менә Нурия Гызам Таһировты әйтергә була. Ул дәреслектәр үзләренә күрә китаптар инде, әйтәйек инде, кызык кына. Без үзебез укыйбыз, киң сарага әйткәнебез юк, галимдар укыйлар әлбәттә. Һәм улар бөтәһе нимә дип әйтеп китәйек инде, гарәп язмаһында һаклана. Әгәр укырга теләһәгез, белергә теләһәгез, гарәп нигезендә эшләнгән әлифбаны өйрәнегез. Атты килеп сыга һәрбер яңа графика менән башкорт теле, башкорт
Мәдәният итеп әйтергә. Мәдәният итеп әйтергә. Һәр бер яңа графикага башкорт халкында яңа мәдәният асылган яңынан башланган һәммәгәрәк. Яңынан башланган һәммәк дип әйтергә мөмкин. Чөнки мәсәлән, бер яктан икенче ягыла була моны әйтмәй киттем бая заяны тигәндә. Моны гарәп язмаһында бит укырга, ядырга оныткас, без үзебезнең революция кадәр булган тарихыбызны, мәдәниятебезне оныттык. Без белмәйбез унда нимә булгандарын, күптәре без белмәй. Бик хирәктәр генә уны белә. Укый белмәгәс. Мәсәлән, Мифтахиddин Акмулланың шигырьләре, Шәйхзада Бабич шигырьләре, улар нинди язмалар иҗат ителгән. Бөтәһе улар гарәп язмаһында иҗат ителгән. Мөхәммәд Сәлим Мөбаевтың китаплары ла, Яткәре шулай ук. Ханап китсәк, улар бик күп. Безнең Габдрахим Усманов, Хибатулла Салихов, Таҗетдин Ялсыгол, Гали Сокорой, шундай безнең билдәле суфи шагыйрьләребезнең дә бөтәһе уларның иҗаттары, хезмәтләре гарәп язмаһында. Видео адаганда мен дә һәр бер кунак берендә халыгы мәшәгырма, ярма әйтеп китә. Цитатам. Ну, и benim акыллы выборында. Иң көчле әле көндә безнең ул әлбәттә үзебезнең тел, безнең үзебезнең коралыбыз, уны хаклаһак, безнең милләтебездә исән буласак. Сәлам, мин Галиян Сынбулатов. Был минең проект. Рәхмәт сезгә караган өчен зинһар лайк куегыз, репост эшләгез һәм видео астына бер 3-4 һүз язып калдырыгыз. Әгәр дә һез каналга аксалата ярдәм иткә килһә, экранда күрәһегез минең реквизитларны һәм был мәгълүмат видео астында бар. Зур рәхмәт сезгә. Һау йөрегез.